Бүген Россия студентлары көне. Яшьлекнең иң матур, иң кызык вакытын студентлар ничек үткәрә? Аларны ниләр борчый, иҗатның кайсы төрләре белән маугалар? Иҗтимагый сәяси тормышта ничек катнашалар? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында Республика студентлар лигасы президенты Руфат Кыямов шулар турында сөйләде. Студентларның яшәеше, проблемалары турында тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Руфат, хәерле иртә. Татарстанда күпме студент исәпләнә, бүген бәйрәм ничегрәк узар? Татарстанда чыннан да күп студентлар укый, ул да булса 200-дән артык студентлар очный, заочный формада укыйлар. Һәм дә инде 18 меңнән артык безнең Татарстанда чит илдән килгән студентлар укыйлар. Бүген инде чыннан да студентлар көне, һәм дә инде барыгызны да котлыйм. Бүген безнең башкалабызда ел студенты премиясын без үткәрәбез, һәм дә инде һәр вакыт традицион рәвештә без көтеп калабыз безнең президентыбызны Рустам Нургалиевич Миңнехановны, һәм дә инде бүтән шәһәрләрдә безнең Альметьевста, Чаллыда, Яршаллыда, Лениногорста, Нижнекамскта, Алабугада да күп бәйгеләр үтәчәкләр, ул да булса квест, ул да булса иҗади концерт, һәм дә инде Катокта бергә зур иҗади концерт булачак. Ковид студентлар тормышына ничек йогынты ясады? Күбесе безнең хәл офлайн форматта, шуннан да тик безнең теге вакцина булган студентлар өчен офлайн форматта безнең бәйгеләр үтә. Әмма дә ләкин вакцина булмаган студентлар өчен безнең онлайн һәм дә инде теге дистант бәйгеләр үтә, ул да булса без күп лекция үткәрәбез. Һәм дә инде бу пандемия вакыты студентлар өчен шуннан да авыр булды, бер финансик яктан, икенче уку яктан. Чөнки күп уку йортлар бер вакытта онлайн якка киттеләр, һәм дә инде минем фикерем шулай тип булыр, студентлар өчен уку ул һәр вакыт офлайн булырга тиеш. Иҗтимагый сәяси тормышта, иҗатта студентлар ни дәрәҗәдә актив? Бер дигәндә зур дәрәҗәдә һәр вакыт безнең студентлар актив, ул да булса республика күләмендә инде, һәм дә инде Россия күләмендә безнең бу елда 21 елда инде, хәл безнең 22 ел, но безнең күп бәйге бездә Россия ел студентыбыз безнең Татарстаннан студентыбыз. Һәм дә инде техникум ел студентыбыз Россия күләмендә безнең Татарстанның студентыбыз. Шуңа күрә безнең менә республика күләм үткәрә торган ел студентыбыз премиясы ул да инде һәр вакыт шундый безнең студентлар өчен зур баскыч була. Шуңа күрә бар студентларыбызны икенче елга көтәчәкбез безнең премиябызда. Катнашыгыз. Руфат, студентлар лигасының якындагы планнарына да тукталсагыз иде. Киләсе безнең зур бәйге, ул да булса студентлар язы, яз вакытында үтәчәк, ул да булса уку йортлары өчен, һәм дә инде шул безнең республика яз студентлар язында җиңгән студентлар белән без Россия күләменә студентлар язына барачакбыз. Сез яшьләр парламенты әгъзасы да бит әле. Аның эшчәнлеге нәрсәләрдән гыйбарәт? Күп, ул да булса ярты яшь парламентыбыз безнең ярты саны ул да булса студентлар. Ул безнең Татарстан төбәкләребездә, шәһәрләребездә шулай ук яшьләр парламентларында катнашалар безнең студентларыбыз. Ул да булса төрле сорауларны шул дәүләт ягына күтәрәләр, һәм дә инде безгә якын законны без дә инде анализ ясыйбыз, һәм дә инде күрсәтәбез, менә бу законны ничек тагын да ныгытырга яшьләр өчен.